Хатын кызның бәхте ирдән диләр. Дөрес сүзләр, күпләр килешә. Бәхет бит ул, әгәр сөйгән ярың кайгы шатлыгыңны бүлешсә. Хөрмәт итсә сине чын күңелдән, авыр чакта булса, бир терәк. Бер сүзсез дә сине аңлый белсә, бәхет өчен тагын ни кирәк? Тугры булса сиңа, ихлас сөйсә, балаларга булса чын ата. Андый ирдән кызлар, хак әйтәмме, йөрәкләргә сары май ята. Хатын кызның бәхте ирдән аның. Алар колак белән ярата. Җылы сүзне ирләр кызганмагыз, сөйгән ярыгызга карата. Гаиләсендә тик бәхетле булса, кояш кебек балкый хатын кыз. Ә сез ирләр, шуны онытмагыз, сезнең кулда тулы бер язмыш. Гөлара Шарипова. Хатын кызның бәхете ирдән.